Ни кызганыч, бер кеше дә үлемнән кала алмый, кем генә булсаң да. Наил абый бүген безнең арабыздан китеп барды. Хушлашабыз. Наил абый театрыбызның иманы, җан аклыгы, кешелекле, гомумән бик ярдәмчел, бик сабыр кеше иде. Хәзер инде аның үткән заманда аның турында сөйләве бүген авыр, әлбәттә. Ул безнең күңелләребездә бик озак сакланыр. Менә ул авырып киткәчтен Эх алмагачларында аның роленә керткәннәр Салих бабай роленә. Иртәгә спектакль. Наил абыем әйтәм, терелеп чыгарсың инде операциядән соң. Үзең уйныйсың, бигрәк авыр роль, бигрәк өлкән яшьтәге кеше бит. Ничә ничә шулай өйрәнәсең аны дип әйтте мәрхүмкәем. Урыны җомакта булсын. Әйбәт кеше иде. Бернинди начарлыгы юк иде. Беркемгә дә начарлык димә. Ах итеп яңгыш кына кычкырып та эндәшмәде бит ул. Аңа ачулансалар да, аны, аны рәнҗетсәләр дә, ул беркайчан да каршы әйтеп, ул кешегә үпкәләп йөрмәде. Әйе. Барсын да кичерә белде. Ул безнең йөз аклыгыбыз. Безнең намусыбыз иде. Наил абый тыныч йокла. Авыр туфрагың җиңел булсын. Урының оҗмахта булсын. Амин.